بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de özünün izgi kitabında bizge ayta kişilerge menga tabınıgızdı. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de özünün hadislerinde ayta barık bir Allah Teala gene tabınığa layıklıdır. Hamşından da eğer de bizden kişilerden sorasan kimge tabınasın sen deysen elbette Allah'a deybiz. Kişiге табынмыйбыз. Ниндидер пытларга, я булмаса җиргә, күккә, йолдызларга, кояшларга табыну дигән нәрсә юк бит инде хәзер. Кояш нәрсә соң ул дисәң, без аның нәрсә икәнен беләбез. Ул безгә җылылык, яктылык бирә, ләкин ул күк җисеме. Аңа ничек табынасың? Аны да кемдер барлыкка китергән дип без җавап бирәбез. Хәзерге адәм баласы элекеге кеше кебек түгел шулай бит. Мәсәлән, гарәпләрдә шундый бер гадәт булган. Алар табынганнар үзләре белән йөртә торган бер потларга. Агачтанмы, таштанмы, нәрсәдән дә булса ясалган. Гарәпләр әйтәләр, әгәр безнең потларыбыз булмаса юлда ди. Юлга чыкканда без сарык, дия, ат тизәген аладыр якта шунда су кушып, шуннан пот ясап табына идек ди. Менә хәзер тизәктән ясалган потка кемдә булса табынамы? Әлбәттә юк. Ләкин шулай да мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләгә табынабыз дип әйтсәк тә, ул табыну дөрес мәгънәсендә микән? Нәрсә соң ул табыну? Табыну ул мөхтәрәм кардәшләр, яки булмаса иман китерү, Аллаһы Тәгалә генә бөтен файданы бирә һәм бөтен зыянны бирә дип уйлау. Ягъни авырып киттең икән, Аллаһы Тәгалә бирде бу авыруны дип кабул итү. Әгәр терелдең икән, Аллаһы Тәгалә бирде шушы шифаны дип әйтү. Ашадың икән, мине Аллаһы Тәгалә ашатты дип иман китерү. Әгәр дә син инде таеп егылдың икән, берәр җиреңне сындырдың икән, Аллаһы Тәгалә шулай моны кылды дисең. Менә бу чын табыну, чын иман китерү, бөтен әйбернең дә Аллаһы Тәгаләдән икәненә ышану. Безнең шушындай ышану микән хәзер? Мәсәлән, йолдыз атылганда без теләкләр телибез. Менә бу булсын дибез. Я булмаса, утырабыз да ике кеше арасына, бер төрле исемдәге ике кеше арасына теләк телибез. Әгәр аның арасына утырмасаң, теләгебез кабул булмас кебек. Я булмаса, менә базарларда, кибетләрдә карагыз әле. Кассада янында бер бака тора. Денежный жаба инде ул, акча. Безгә көнчыгыштан килгән әйбер. Аның тирәсенә акча сибәләр, менә бу акча китерә диләр. Хәтта кешеләрнең иләрендә дә тора. Һәрбер кешенең дә өендә мәсәлән торырга мөмкин кичкенә генә бер Будда да. Аның кырсагын ышкысаң, теләкләрең үтәлә яки байлык килә дип уйлыйсың. Мөхтәрәм кардәшләр, кеше авыруыннан терелсә дә, нәрсә булышты дип әйтсәң, нәрсә диләр? Менә бу немецкий дару булышты. Я булмаса, менә бу бик яхшы укол алган идем, менә шул булышты диләр. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу яктан караганда без әле чынлап Аллаһы Тәгаләгә табынуның нәрсә икәнен белеп бетермәскә мөмкинбез. Алай гына да түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Бу дөньяда хәзер без күренмәгән Аллаһка да табынырга мөмкинбез. Йортыбызга әлбәттә потлар куймыйбыз. Ләкин бөтенебезнең дә максаты хәзер нинди? Капитализм, акча җыю. Байлык булса, акча булса, алтын көмеш булса, бөтен проблемабызда хәл ителә дип уйлыйбыз. Шул түгелме безнең хәзер уебызда? Күбе безнең шул. Хәтта сәламәтлекне дә сатып алып була дигән уй килә. Ирекне алыштырып була, биерләрне бавырларына алыштырып була, акча гына кирәк. Әгәр дә Германияга барлык акчаң булса дәваланырга, я булмаса Израильгә.
Бик әйбәт. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә кирәкме шифа бирергә? Акча бөтенесен хәл итә. Акчаң юк икән инде. Димәк, мәшәкатьләр, проблемалар башлана. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без файданы акчадан, зыянны акчаның юклыгыннан күрмибезме? Шулай килеп чыга. Безнең бу дөньядагы максатыбыз һәм бөтен яшәешебезнең максаты, тормышыбызны багышлаган әйбер, ул акча түгел микән? Аның тирәсендә әйләнми микән безнең бөтен тормышыбыз? Хәтта бала үстергән вакытта да кешеләр нәрсә ди? Бу минем капиталы вложение ди. Мин моңа акча кертәм, менә хәзер ди балага. 20-25 ел ди. Аннан соң ала башлыйм үземә файда ди. Ягъни ул эшли башлагач, миңа булыша, йорт салып бирер, картаймыш көнемдә мине карар. Шундый мөнәсәбәт түгел микән, мөхтәрәм кардәшләр? Менә бу очракта без рәхмәт әйткәннән генә карыйк. Кемнән файданы яки зыянны күргәнгә. Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтәбезме булган әйберләребезгә? Әллә рәхмәт әйтәбезме кемгәдер, нәрсәгәдер? Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтсәк, димәк иманыбыз дөрес. Димәк табынган Аллабыз, әйе, шул бик кыдрәтле бер Алла. Әмма рәхмәт әйтмибез икән инде. Димәк без аннан дип уйламыйбыз килгән байлыкларыбызны. Уйлыйбыз хезмәт хакыннан дип, әтидән, әнидән, дәвәтидән, түрәдән яки иремнән, хатынымнан дип уйлыйбыз. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу күзлектән чыгып караганда, әлбәттә, рәхмәтне Аллаһ Тәгаләгә бик сирәк кенә әйтә торган булып чыгабыз. Бит Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид." Шөкр кылсагыз, мин сезгә арттырам, әмма кафирлек кылсагыз, мин сезне газаплармын ди. Шөкр кылу, рәхмәт әйтү белән кафирлекне Аллаһ Тәгалә куйган антоним сүзләр итеп. Бит шөкр кылу ул рәхмәт әйтү, кафирлек кылу Аллаһ Тәгаләгә ышанмау. Менә шундый гына бер мисал китерәсе килә. Шулай миңа укырга туры килде бер кызга. Ул больницада ята, авыру кыз. Бер ай комада яткан, авариядан соң. Комадан чыгара алмаганнар табиблар. Чакырдылар укырга дип. Мин укыдым, азаннар әйттем, Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Шул кичне бу кызның күзләре ачылган. Әти-әнисе инде чиксез шат. Күзләре ачылган, кызыбыз терелә башлады, өмет барлыкка килде. Әмма икенче тапкыр килгәндә, шушы кыз янына, әтисе миңа әйтә: "Менә без аңа яңа Германиядән кайткан дару бирә башлаган идек, шул булышты" ди. Шул дару ди, аның баш миен эшләтеп җибәрде, хәрәкәтләндереп җибәрде. Менә ди, шул даруны баштан ук бирәсе калган икән ди. Мин инде шул вакытта аңладым. Калган укуларыбызның, азаннарыбызның файдасы булмый иде. Ни өчен? Чөнки алар шушы укыган, Коръән укыганны, кызның шулай бит савыкканын бәйләмиләр. Алар бәйлиләр аны дару белән. Дару сәбәп кенә булганын аңламыйлар. Аллаһ Тәгаләдән сораубыз, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итүебез, менә нәрсә аның күзен ачырга ярдәм итте. Менә шуны аңламадылар. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, аны аңламаган, белмәгән кеше Германиягә рәхмәт әйтә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтми. Безнең бит гыйбадәтләребез дә, намаз уку булсын, я булмаса шул ук уразаларыбыз, садакаларыбыз, кылган бөтен изгелекләребез, кешенең хәтта урамдагы сумкасын күтәреп баруда, булар бит бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү. Рәхмәт әйтүнең бер чарасы, бер ысулы. Әгәр дә менә шушы Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтебезне калдырабыз икән инде, ул вакытта гафу итегез. Димәк, без шушы дөньяга рәхмәт әйтеп яшибез. Безгә премия биргән түрәбезгә, безгә хезмәт хакын алып кайткан иребезгә, безгә йорт салып биргән малайыбызга, үз янына керткән кызыбызга, сәламәтлек биргән Германиягә, Израильгә рәхмәт әйтеп яшибез. Әмма Аллаһ Тәгалә буларның бөтенесен дә бирүче икәнен аңламаска мөмкинбез. Шул ук вакытта бит әйтәбез: Аллаһ Тәгалә безгә бирә. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә дип телебез дә бар, әмма күңелебездә бу булмаска мөмкин. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу яктан караганда, хәзерге кеше белән теге чүлдә, тизәктән үзенә Алла ясап табынган бәдәви арасында бер нинди аерма юк. Йөрәкләребезне савыктырырга кирәк.
иманнарыбызны дөресләргә кирәк. Һәм инде Аллага, дөрес Аллага табынырга кирәк. Ә шушы дөнья малы өчен үлеп, бер-беребезгә зыян китереп ятудан, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә саклый күрсен андый әйберләрне Алла дип уйлаудан. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.